дәвам итә. Якташлар очрашуы Башкорт академия драма театры алдындагы майданда Мәҗит Гафури һәйкәленә сәскә һалудан башланды. Башкортстандың беренче халык шагыйрен Гафуридар елда хөрмәтләп искә ала. Бұл осраклы түгел инде безнең район Гафури булгас, әлбәттә. Беренче халык шагыйре Мәҗит Гафуридән ошо исеме бирелгән театрда без осрашырга тиешбез, үзебезнең өебезгә килгәндәй, без ошонда әле йөрибез. Урай гармон моңдары белән үреле барган сара күптәрдә яшьлеген алып кайтты. Одак елдар күрешмәгән хабакташлар күрешеп, һөйләшеп күзләре бетмәне. Касандыр үзләренә белем биргән укытучылары белән очрашты. Якташларымды очратты, улар белән һөйләшү, үзара аралашу үзе бер зур бәхет дип саныйм. Хәзер инде бу инде очрашуга беренче тапкыр килмәйм. Шулай да бүген ул камиллырак, матуррак, көчлерәк, зәһәрлерәк, бuna экспонаттары матур. Якташлар күмәк йылган, шуга бик канәгатьмен. Якташлар очрашуы хөрмәтенә театр фаеһы ла байрам сәбиделде. Кунаклар Гафури районының данлыгын шәхесләрдән стенд күргәзмәһе, төбәк яшәешен бүтәгән эшләр белән якындан танышты. Шул исәптән шифахананың бүгенге уңышларын барлап, эшкуарларның продукциясының да авыз итте. Безнең район халкы асык йөзле. Шул тиклем киң күңелле, һәр вакыт безнең районга килһәләр дә без тулы түгәрәк өстәлдә каршы алабыз, төрле очрашулар үткәрәбез. Якташ язучылар белән, күренекле шәхесләр белән очрашып торабыз. Уларның юбилейларын үткәрәбез. Шуның өчен безгә һәр вакыт теләп киләләр. Якташлар очрашуы йыр биюгә генә горылманы. Гафуридар район менән башкалар арасындагы бәйләнешне ныгытты, борсыган мәсьәләләргә уртага һалып һөйләшеп, хәл итү юлларын барланы. Сары сектәрендә оешманың яңа рәисе сайланды. Оешманың үзенең менә алдагы эшләгән Нияз Булатович, Генә Сафиуллович, Рәйлә Урмаша эшләгән сакта тәртипкә һалынган эшләр ыңгай һәм монда еллык алдан планнар без төзибез һәм шул тормышка ялап тормышка асырасакбыз. Бу безнең барыбызның да бердәмлекте тагылып көсәйтә генә. Сарала киләһе елларга анык бурычлар да билдәләнде. Иң мөһиме очрашу якташларны берләштерде, бердәмлеккә әйләнә. Билет һатудан йыелган акчаны махсус хәрби операцияларга яудырырга, ярдәмгә юнәлтергә килешелде. Азат Галиуллин, Артур Хөснетдинов, Яңалыктар, Өфе.